Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Көн сайын без сезгә милләт тормышында булган иң мөһим һәм кызыклы видеоязмаларны җиткерәбез. Бүген безнең программада Кореев театрында Ромео и Джульетта. Дулкынландыргыч, чөнки бу Шекспир, чөнки бу Ромео. Һәрбер актер өчен дә бу ниндидер бер баскычка югарырак моны дигән сүз, бу имтихан. Киров өлкәсе Иске Пенәгәр авылы яшәеше. Пенәгәрдә 1001 кичә дип аталган 3 том китап чыкты бу авылда. Гаҗәеп тарих. Һәм беләсезме, бу чынлап та менә киләчәк буынга калдыра торган байлык. Фәрит Якупов иҗаты. Татар җырлары бөтенләй шундый үзгәреп яңгырады монда, әйтәмиш. Әле бөтен татар рухы монда әле сакланып калган бугай. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. 1963 елны Диния нәзарәтенең чираттагы пленумы уза. ТАСС икенче көнне аның нәтиҗәләрен бөтен дөньяга хәбәр итә. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында премьера. Уильям Шекспирның данлыклы әсәре Ромео һәм Джульетта сәхнәләштерелде. Режиссеры Исур Казакбаев. Бәхетсез гашыйклар турындагы моңсу тарихны күпләр яхшы белә. Урта гасырлардагы Верона һәм анда барган вакыйгалар тамашачыны әле дә дулкынландыра. Кореев театры мәңгелек мәхәббәт тарихына яңа күзлектән карарга чакыра. Күпләргә таныш классика, фаҗигале мәхәббәт тарихы бүген Кореев театрында республиканың төрле театрларыннан артистлар, режиссерларны җыйды. Моңарчы Ромео һәм Джульетта әсәре 1991 елда Камал театрында куелган иде. Зур вакыйга булган ул вакытта, чөнки театрда безнең бер тапкыр гына куелган иде, бу икенче куелышы иде. Һәм нәкъ минем яшь чагыма туры килде, ул бик сирәк булган нәрсәләр. Шуңа күрә мин язмышыма бик рәхмәтлемен. Без анда Люция Хамитова белән ул безнең театрда беренче рольләрдән берсе иде инде ул. Берничә Ромео постановкаларын карадым, күрдем. Шулай да кызык, шул яшьтән дә исегә төшерәсең, сиңа да рәхәт булып китә. Дулкынландыргыч, чөнки бу Шекспир, чөнки бу Ромео. Һәрбер актер өчен дә бу ниндидер бер баскычка югарырак моны дигән сүз, бу имтихан. Шуңа күрә бу бер яктан караганда әлбәттә бәхет актер өчен, икенче яктан караганда бик дулкынландыргыч вакытлар. Уильям Шекспир дөньяда иң күп куелган әдипләрнең берсе. Ромео һәм Джульетта әсәрен ул 16 гасыр ахырында иҗат итә. Ике нәсел, ике ыру күпме еллар дошманлыкта, никадәр кан коелган. Әлеге куркыныч хакыйкатьне тамашачыга кат-кат аңлаталар. Үлгән 18 яшьлек егетләрнең фотосурәтләре арткы планда пәйда була. Моңа өстәп, Мэп образы да җан ишеткеч тавыш белән хәбәр итеп бара. Һәрбер буындың үзенең Ромео һәм Джульетта, һәрбер бер яктан уга үзенең тәҗрибәһеннән караһа, икенче яктан ул тарих барыбер гел вакытта ничектер вневременно кала бит инде. Шул яһәттән миңа калһа бу әсәр үзенең тамашасыгын ниндәй генә вакыт булмаган табасак һәм гел актуаль булып каласак. Режиссер тагын бер үзенчәлек керткән. Князь Эскал ролендә беренче тапкыр хатын-кыз артист. Князьне уйнаучылар, алар киноларында карадык бит инде гел ирләр уйный. Миңа шундай роль бирделәр дә мин аптырап калдым, әйтәм. Халид апай укыды диделәр инде, әйтәм, ничек инде, монда бит әйтәм, князь дип язылган. Үзем укыйм, үзем уйлыйм, әйтәм, ничек инде, мин хәзер миңа сакал ябыштыралар микән инде, мыек куялар микән, шулай укыйм. Шуннан соң мин борчыла башлаганны Исур күрде ахыры. Халид апай, син уйныйсың мэр городаны диде. Менә шул аның әйткән сүзе миңа ничектер ярдәм итте. Спектакльдә сөйләм шигъри формада бара. Шекспир әсәрен татарчага Илдус Әхмәтҗанов һәм Резида Гыйбаева тәрҗемә иткән. Театр дәврендә икенче тапкыр инде Шекспир әсәренә эләгәм. Беренче куелыш ул безнең Король Лир спектакле иде. Мин анда Эдгар
ролен уйнаган идем. Менә бу куелышта инде без Ромео Джульеттада мин Капулетти ролендә Джульеттаның әтисе. Театрлар эчендә, артист эчендә менә шундый дөнья күләм зур классик әсәр куелу ул бик зур вакыйга дип саныйм мин. Һәм дә инде артистларның ул хыялы үзенә күрә шундый саллы әсәрләрдә уйнау, дөнья күләм классик әсәрләрдә. Казакбай куелышындагы спектакльдә Бенволионы, бу Ромеоның дусты да, туганы да булган персонажны уйныйм. Җаваплык хисенә килгәндә инде Шекспирны бу инде бик күп театрларда куелган әсәр бит инде. Һәм бүгенгесе көндә инде монарга ниндидер яңалык кертү, яңалык чыгару бик авырдыр. Миңа калса инде. Ләкин инде шуңа карамастан без инде менә бүгенге заман таләпләренә туры китереп, заманча яшьләрчә бүгенгесе көндә элеккеге дә булган актуаль проблемалар бүгенгесе көндә дә бит алар актуаль булып кала, шулай бит. Яңача күтәреп шул проблемаларны чагылдырырга тырыштык менә шушы спектакльдә. Авыр фаҗига заманча рок-музыка ярдәмендә күрсәтелә. Гауга төркеме бу спектакльдә фон түгел, тулы аерым бер образ кебек килеп керә. Казакбай безнең җырларны тыңлап чыкты. Үзенә ошаганнарын шул пьесага кайсысы ныграк туры килә. Шуларны сайлады, без шуларны эшкәртәбез сәхнәдә бүген. Спектакльдә яшьләрнең ике гаилә арасындагы кан кыюга каршы килеп, җаннары бәргәләнүен төрле хәрәкәтләр аша күрсәтәләр. Фаҗиганың ахыры да йөрәкне ишетерлек. Ике дошман нәселенә гашыйкларның үлеме дә дуслаштырмый. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Хәзер сәфәребез Киров өлкәсе Иске Пенәгәр авылына булыр. Анда элек-электән сәүдәгәрләр гомер иткән. Халык күбрәк шәхси хуҗалыкларында хезмәт куя. Татарларга хас эш сөючән алар. Тагын бер үзенчәлекләре бар, китап укырга яраталар. Шуңа да без авыл халкының яшәеше белән таныштыруыбызны китапханәдән башладык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Китапханәгә керүгә киштәләргә күз төшә. Укыла микән бу китаплар? Әллә укылмый микән? Менә бу китапларга караганда чынлап та алар укыла. Гомумән, бу авыл китап укый торган авыл дисәк тә дөрес булыр. Безнең авылыбызда китапханә 1936 елда шутланыла. Ул вакытта фондта 471 китап булган һәм избачительне буларак барган. Инде еллар бара торган саен безнең фонд тупланылып киленә. Безнең Иске Пенәгәр авыл китапханәсендә 8 меңнән артык китап бар әлеге көндә. Китапханәче эше миңа ул һөнәри генә түгел, ул минем тормышым белән бик нык бәйләнгән. Чөнки шушы китапханәдә минем әбием гомер буе эшләде. Аның язмалары әле дә сакланыла. Аның кулы һәрбер китапка тигән, алар миңа барысы да кадерле. Соңыннан әбием лаеклы ялга чыккач, безнең туган апабыз, Сәрия апабыз гомере буе 40 елдан артык шушы китапханәдә хезмәт куйды. Ул музей барлыкка китерде. Музей ул авыл тарихын саклый. Ул лекке кешеләрнең яшәгәнен көн-көн күрсәтә. Ул менә яшьләргә кирәк. Минем аны артымнан калган эшем күренеп тора. Мин инде 30 ел эшләп пенсиягә чыктым, хәзер Нурисә эшли. Менә ул минем ничектер горурлыгымдагы. Пенәгәрдә 1001 кичә дип аталган 3 том китап чыкты бу авылда. Гаҗәеп тарих. Һәм беләсезме, бу чынлап та менә киләчәк буынга калдыра торган байлык. Һәм бу китапларны чыгаруда сезнең өлешегез күп дип аңлыйм. Бу бик күркәм минем өчен горурланам. Моның белән нимә? Әлбәттә, бик зур рәхмәт әйтәсем килә Зияттин хәзрәткә. Әлеге көнгә безнең балалар бу китапларны ачып карыйлар, үзләренең туганнарыныкын, үзләренең фоторәсемнәрен күрергә. Менә алар алдын бүгенге көндә ачып карыйлар. Иртәгәсен әзрәк олыгая төшкәч, акыл икенче төрле китапларны күз алды башлагач, алар туктале, без бит бу информацияны монда күргән идек. Мин бит бу апалар турында, буларның тормышлары турында шушында күргән, мин бит бу информацияны шушы китаптан алам дип, алар аңа кабаттан күп тапкыр әйләнеп кайтачаклар. Бик зур бүләк ул безнең авылыбыз өчен. Китапханә ул ниндидер серлелек, маҗаралар. Китап укучылар мине аңлыйдыр. Билгеле инде бу вакытта бу киштәләрдән минем дә китап алып укыйсы килә башлады. Кулымда Әлфирә Гайфетдинованың китабы «Язмыш безне юлда очраштырды». Димәк,
Нәкъ менә аның белән очрашырга вакыт. Әлфирә, сезне язмыш шушы авылга китергән. Әйе. Мин үзем Күкмара кызы Татарстан районнарына кирәнде. Хәзер Киров өлкәсе Искепенәгәр дигән авылда 25 ел инде була шушында килен булып килгәнемә. Аллага шөкер, авыл халкы килгән көннең беренче көннән үк бәк җылы каршы алдылар. Рәхмәт яусан. Шулай матур гына итеп яшәп ятабыз менә шушы Искепенәгәр авылында. Матур гына итеп иҗат итеп ятам, китапларымны язам, шигырьләремне, җырларымны укучыларым күп, Аллага шөкер, яратып тыңлыйлар, яратып укыйлар. Һөнәрегез буенча кемсең сез? Һөнәр буенча мин бөтенләй башка өлкә, төзүче, Казанда төзүчеләр техникум бетердем. Сез төзүче, әмма сез китаплар язасыз, музыка язасыз, җырлыйсыз, сәүдә эше белән шөгыльләнәсез. Күп кырлы. Күп кырлы. Каян килгән бу сезнең? Әйе, бәлки инде әтием ягыннан килгәндер дип уйлыйм инде. Әтиемнең энесе Мамадыш районында Мамадыш газетасында күп еллар редактор булып торды. Әхмәтзән Зәфәрова инде, аны да хайран кеше беләләр инде. Әтием үзе бик оста гармунда уйный, үзе җырлыйдыр. Җырларының сүзләрен онытса, үз җырлары белән кушып, тиз генә җырлап җибәрәдер менә. Бәлки шул нәселеннән киткәндер дип уйлыйм. Искепенәгәр авылы турында шәхсән менә үзегез нинди авыл ул? Халкы нинди аның менә? Нәрсә әйтәләсез? Пенәгәр авылына беренче көннән үк үземнең авылым шикелле якын иттем. Үземне дә якын итәләр, үзем дә бик якын итәм авылыбызны. Халык бик тырыш беренчедән, аннан соң ярдәмчел. Нинди генә кемгә нинди генә ярдәм белән мөрәҗәгать итмә, бер вакытта дагы юк дип әйткән кеше булмады. Бүгенге көндә безнең авылыбызга җирлегебезгә 2 авыл карый. Берсе менә шушы үзебезнең Искепенәгәр авылы, бу инде безнең административ центр дип санала. Безнең анда 1140 кеше яши. Икенчесе безнең поселок Нурминка дип атала. Анда безнең яшәүчеләр саны азрак. Тырышабыз программаларда катнашып, авылга нәрсә булса да эшләргә. Чөнки булай гына акча көтеп утыру хәзер инде килешми. Шуңа күрә безнең өлкәбездә программа поддержки местных инициатив дигән программа бара инде күптән. Без инде бу программада 15 елдан катнаша башладык. Бүтән шартларга булдырылган авылда яшьләр китми. Яшьләр китә дип әйтмәс идем. Әйе, Аллага шөкер, барысы да бар. Балалар бакчасы бар, мәктәп бар, тагын инде нәрсә кирәк? Шулай бит, эш урынына инде безнең Күкмара бик якын. Җәүдәгән чыгып китәргә була. Дөрес, авылда эш урыннары күп дип булмый. Үз эшләре белән шөгыльләнүчеләр бар, барыбер да инде мал-туарны асрыйлар, җир эшкәртәләр, бакча тоталар. Козлар, кышкыр, от тотучылар күп бездә. Менә шулай яшәп ятабыз. Менә авылыгызны киләчәктә нинди итеп күрәсез? Авылыбызны киләчәктә шушылай гөрләп яшәсен авыл. Яшьләребез китмәсен, эш урыннары булып торсын, илләребез тыныч булсын. Амин. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Искепенәгәр авылы, Киров өлкәсе. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Фәрит Якупов иҗаты. Татар җырлары бөтенләй шундый үзгәреп яңгырады монда. Әйтәмиш, әле бөтен татар рухы монда әле сакланып калган бугай. Тапшыруыбыз ахырында Тарихи ватан сәхифәсе. 1963 елны Диния нәзарәтенең чираттагы пленумы уза. ТАСС 2нче көнне аның нәтиҗәләрен бөтен дөньяга хәбәр итә. Җыр безгә яшәргә ярдәм итә. Ул дус кебек. Шулай җырлана бер җырда. Безнең тапшыруыбызның киләсе герой өчен дә җыр гомерлек тугры юлдашы булды. Татарстанның атказанган артисты Фәрит Якупов беренче тапкыр сәхнәгә 7 яшендә чыга. Троицк шәһәренең Мәдәният сараенда Чебен Цикатуха балалар операсыннан ария белән чыгыш ясый ул. Шул чордан бирле 60 елдан артык вакыт үтте. Фәрит Якупов бүген дә җырдан аерылмый. Бәрхет тавышы белән татар, рус һәм башка милләт җырларын башкарып, Троицк шәһәре тамашачыларын сөендерә. Моннан тыш ул үз чыгышлары белән Чиләбе өлкәсенең барлык татар бәйрәмнәрен һәм милли чараларын бизи. Бу дом культуры элек купеческие собрания ели. Иң башта.
Аны Троицк шәһәренең сәүдәгәрләре бөтенесе бергә җыйналып, шушы бинаны салалар заманында. Әле 19 гасырда. Бу тарихи бинада 60 елдан артык иҗат итә Фәрит Рәхимҗан улы Якупов. Троицк шәһәр сәхнәсендә кичкенәдән чыгыш ясый башлый ул. Гаиләдә бердән-бер бала булганлыктан әти-әнисе Фәритне төрле түгәрәкләргә йөрткән. Рәсем ясарга өйрәнә, спорт секцияларына йөри, музыка мәктәбендә укый, ләкин аны айруча сәхнә җәлеп итә. Балалар спектакльләрендә уйный. Аннары 14 яшьтән Троицкның татар мәдәни үзенчәлеге составында гастрольләрдә була. Казакстанга, Башкортстанга бардык. Курган өлкәсенә, Чиләб өлкәсенең бөтенесенә инде. Свердлов өлкәсенә. Ул вакытта нәрсә? Аппаратура кирәкми. Берничә баян аладыр. Микрофонсыз, булай гына, гади гына чыгып, ул хәлләр, ул эшләр, ул вакытлар сеңеп калды. Үзенчәлек керем кертми, ләкин халык иҗатын, мәдәниятен, аның матур традицияларын саклау нәкъ аларга бәйле. Троицкта 30 елга якын эшләгән Толпар үзешчән вокаль ансамблен Фәрит Якупов оештырган. Күрешергә ничә еллар бар, ничек түзәрмен соң сагынмый. Мин 25 ел йөрим инде Толпарга. Он нас объединяет и прививает нам любовь к нашей национальной музыке. Мен с удовольствием йөрим йырларга. Бөтен яктан да әйбәт инде ул. Кешелекле. Троицкта бер генә чарада диярлек бу коллектив чыгышыннан башка узмый. Аның җитәкчесе Фәрит Якупов һәр күренекле чараның бизәге. Һәм Троицкта гына түгел. Троицк шәһәренең тагын бер тарихи бинасында Фәрит Рәхимҗан улы айруча илһамланып чыгыш ясады. Узган гасыр башында татар сәүдәгәрләре Яушевлар төзегән элеккеге сәүдә йортында Фәрит Якуповның бабасы башта сатучы, аннары приказчик булып эшләгән. Беренче мәртәбә безгә монда безне кертергә рөхсәт иттеләр. Кирдек тә безнең начальство инде язып алдылар. Мин син җырлап кара әле. Мин җырлап карадым. Татар җырлары бөтенләй шундый үзгәреп яңгырады монда. Әйтәмиш, әле бөтен татар рухы монда әле сакланып калган бугай. Карт бабасы Ахон Әхмәт Хаҗи Рахманкулов 19 гасырда Троицк өязенең абруйлы дин эшлеклесе. Рахманкулов Әхмәт Хаҗи Ватта. Иң беренче кыз, иң беренче баласының балаларыбыз. Таракылары белән шәшемне тарыйм әле. Арыны бур шилләбе, шилләгене дә җилләге. Кемне уйлап кибә икән аның яры. Фәрит Якупов нәселендә үзен мәдәнияткә багышлаган бердән-бер кеше. Ләкин аның сәнгатькә юлы туры гына булмый. Әнием минем миңа әйтте инде, менә вет институтны бетер, шуннан соң күз күрер, нәрсә кем булырсың. Хәзер специальность кирәк, һөнәр кирәк. Шулай итеп мин укып чыктым инде ветеринарный врачка. Институтта алган белгечлеге буенча берничә ел Казахстанда эшли. Һәр чак янәшәдә музыка сөючеләр булды. Алар арасында йөреп үземнең җырлау сәләтемне камилләштердем ди Фәрит Рәхимҗан улы. Бала чагында музыка мәктәбендә шөгыльләнгәнен исәпкә алмасаң, аның махсус вокаль белеме юк. Әмма уку йорты талант таратмый. Бабай җырлый, күңелле итеп. Шуннан соң әтим уйный башлагачтын мандалинда мин сикереп бии башлыйм. Миңа 3-4 яшь булгандыр. Гаиләдә күбесенчә тел әчелә, ул сиңеп калырга тиеш бала вакыт. Тел ул жан юлы, душевный путь. Без әгәр дә ул телдән аерылсак, вот әйтәләр, связь времен, связь поколений, ул прерывается. Все. Моң белән кайтартып буламы шуңа? Җырларыбыз белән, моңларыбыз белән. Моңлар белән, җырлар белән кайтарып була.
Татар телен һәм мәдәниятен саклау һәм пропагандалау буенча күп еллык хезмәте өчен 2008 елда Фәрит Якуповка Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. Залда утыручылар өчен әлбәттә аның титулы түгел, ә сәхнәгә чыгуы һәм моңлы тавышы белән күңел байлыгы таратуы мөһим. Шулай да илнең читендә урнашкан кичкенә Троиц шәһәрендә яшәп, бөтен Чиләбе өлкәсенең татар милли чараларында арымый талмый хезмәт куйган җырчы Самородок халык исеменә дә лаек, ди тамашачылары. Чиләбе өлкәсенең Троиц шәһәреннән Өгөлдар Хафизова, татарлар. Алтмышынчы 70-нче елларда рәсми мәчетләрнең саны нык кимү сәбәпле халык динен оныта башлый. Шәригать кушканча яшәми. Тик шулай да күпчелек халык ислам диненнән ваз кичми. Игътибарыгызга Тарихи Ватан сәхифәсен тәкъдим итәбез. Татарстанда 60-нчы еллар уртасында рәсми теркәлгән 11 мәчет кенә кала. Ә теркәлмәгән дини оешмаларның саны исә 647-гә җиткән. Хакимият рәсми булмаган дини күренешләрне катгый тыя һәм мөфтидән илдәге кануннарның саклануын таләп итә. Мөфти һәм казыйлар рәсми теркәлмәгән муллаларны тәнкыйтьләп, аларга ияреп намаз уку дөрес түгел дип 1960 елда махсус фәтва да чыгара. Шулай ук мөселманнарның төрле изге җирләргә, каберләргә сәфәр кылуларына да каршы көрәш көчәя. Татар халкында дин белән милли мәдәният, гореф-гадәтләр бик нык бәйләнгән. Аларны бер-берсеннән аерып карау мөмкин түгел. Шунлыктан Совет хөкүмәте дингә каршы көрәшеп, милли мәнфәгатьләргә дә кагылмый үтә алмый. Дини идеология көчен югалта, катнаш никахлар күбәя. Илдә барган атеистик сәясәт мөфтиләрне дә кыен хәлгә куя. Дини культлар эше буенча Совет вәкиленең кушуы белән мөселманнарга корбан чалу йоласын үтәр өчен малларны чалмаска, шулай ук бәйрәмнәр вакытында урамда тәкбир әйтеп йөрмәскә боера. Ел саен диния нәзарәтендә эшләр авырая бара. Мәчет мәхәлләләрдә инде өлкән яшьтәге муллалар гына кала. Дини белем алырга теләүче яшьләр дә Бохарага барып кына укый алганнар. 1963 елны диния нәзарәтенең чираттагы пленумы уза. ТАСС икенче көнне аның нәтиҗәләрен бөтен дөньяга хәбәр итә. Советлар Союзы мөселманнары атом төш коралын сынавын өлешчә киметү турындагы Мәскәү килешүен чын күңелдән хуплыйлар һәм алар бу акыллы фикерне яклыйлар. СССР мөселманнары тынычлык позицияләрен ныгыту өчен башка илләрдә яшәүче мөселманнар белән мөнәсәбәтләрен ныгыталар. Хөкүмәт Казанның рухи мәркәзгә әверелүеннән дә курыккан, чөнки Казанның Уфа белән чагыштырганда мөселманнарны бергә туплар өчен мөмкинлекләре һәр вакытта да күбрәк була. Татарстан мөселманнары җәмәгатьчелеге диния нәзарәтенә караган башка өлкәләр белән чагыштырганда иң эреләрдән булса да, аның үз мөхтәсибләре, казыйлары һәм диния нәзарәтендә вәкилләре дә булмый. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Без милләт тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерүебезне дәвам итәбез. Татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.